وعنه وعن ابن عمر رضي الله عنهم أنهما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على أعواد منبره. Abu Hurayra'nан һәм Ибн Умар радиллаһу анһулардан риваят ителә, улар икәүләп ишеткәндәр, сәми'a Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям якул, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның әйткәнен үзенең минбарында булган вакытта. لا ينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو لا يختمن الله على قلوبهم ثم لا يكونن من الغافلين. رواه مسلم. Берәй кавым йома намазларын калдыра башлаһа, Аллаһ Тәала уларны шундай хәлгә калдырыр ди. Уларга ди мисәт куйыр ди Аллаһ Тәала. Аллаһ Тәала мисәт куйыр, пишәт куйыр ди. Кайһырларны аля кулубихим йөрәкләренә ди. Һәм улар Аллаһ Тәала алдында булырлар ди гафләттә ди. Ягъни беспечнилар булып калырлар. Һәм вайымһыз дигәндә аңлатайын. Вайымһыз булып калырлар һәм улар йома намазларын ничек калдырганда шулай калдыра башларлар. Улар йома намазының кыйммәтлеген, Аллаһ Тәала алдында гыйбадат кылуның мәгънәһен бәлки югалтып та куярлар ди. Шуңа күрә лә әгәр дә берәйбез йома намазларында үзенең күп калдыруын күрһә, йома намазларына вайымһыз була башлаһа, ошо хадискә игътибар итһен. Йөрөһен, ныгынһын һәм дә Аллаһ Тәаланың газабынан, наказаниянән куркырга кирәк инде. Йома намазларын калдырмайык, йөрик. Бу сахих хадисләрнең бере Муслимдә килә. Һәм дә Аллаһ Тәала безне ундай кавымнардан язмаһын, безнең йөрәктәбезгә мисәт куймаһын дип дуга кылайык. Йома намазларыбызга йөрик, мәсҗидләребез бар, алхамдулилlah. Мәсҗидләребезне тултырайык, шунда сакырайык. Үзебезнең бармаган кардәшләребезне үзебез истәренә төшереп, ияртеп алып барырга тырышайык. Аллаһ Тәала безгә улар өстендә саваптарын язар иншаллаһ.